Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезнең экраннарда янәдә мин Лилия Хайруллина һәм сез TNTV каналында музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Алдагы мизгелләрдә җырчыларның хит парадның нинди баскычларын яулаганын белербез һәм резидентларыбызның соңгы эксклюзив яңалыкларын да сөйләрмен. Башлыйбыз. Татар эстрадасына әле генә аяк басучылар рәтендә булган җырчы ул Алия Мөбәрәкова. Шуңа да карамастан, Алия зур адымнар белән алга бара. Репертуарын матур җырлар белән тупландырып тора. Узакламый яңа җыр премьерасы да булачак. Ә бүген Алиянең сез яратып өлгергән клибын карап узыйк. Ясыймын адымнар, хыялларым шынга аша, канатланып мин ашкынам. Хыял юлынан мин барам, мин курыкмыйм ялгышлар ясарга, үз көчемә мин ышанам. Миңа түндер адымнар, алдакта зур юллар. Мин беләм, мин курыкмыйм ялгышлар ясарга, үз көчемә мин ышанам. Миңа түндер адымнар, алдакта зур юллар. Миңа түндер адымнар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, мин бик бәхетле. Алдакта уңышлар. Курыкмыйм ялгышлар ясарга, үз көчемә мин бүген ышанам. Күптән көткән зур хыялым чынга аша бүген. Юк, берни әйтмәгез, берни дәшмәгез миңа. Мин бүген ясыйм зур адымнар. Мин бүген алга барам. Мин бүген бернидән дә курыкмыйм. Мин үз көчемә бүген ышанам. Инде әкренләп көзнең икенче айы да үтеп бара. Һава торышы депрессия башланырга бер сәбәп булып тора. Тик моңа бирешмәгез, дуслар. Депрессиядан сезне җырлар саклап калыр. Мәсәлән, киләсе җырчы башкаруындагы композиция сезне авылга алып кайтыр. Илдус Садыйковны тыңлыйбыз.
Oruşun olmuna işi güzel hoşula ekenmiş. Oo. Kimsin o? Графитер. Сам здравствуйте. Ильдус, смотрите, в школе работает, да? Здравствуйте, в 210. А ты да. Сен оған қысымадан қашан қайттың? Кеше. Білмей саған кеше орышың орайым. Сен оғы с***аймал айтында орышың орайым. Пеге тидіра қойтамыз тізгіне. Көрсетеміз саған оғы кеше. Ненде ішті. Не ішті, білеміз саған ішті орышың орайым. Үйде. Қоя кеттің бұяққа. Үйде орышың орайым, отла. Көрсетілміз саған оғы қойтмағаның орышың орайым. Oya ide avluğa koyacağız dizgine avutar. Barkına şu. Yürüyor şunda. Yükseltir misin avluğa koyacağım ana? Şey sen olursun oraya. Açtı, bar canımı yaktı, sağış bastı. Günlerimin yemi gitti, yıkılarında kaçtı. Bak hislerim yaralarından taştı. Aydan indi avluma, aydan indi aziz tugan yakılarıma. Avlun dışına kerettinlerin sataştıra. Şeşkesi deyman dur kızları sağındıra kaytam indi. Kaytam indi. Kaytam indi. Kaytam indi. Yıllar öten belem avul qaytuğunu kütte. Min şit bulmam bir kaşanıda, soğan tübegimde. Suyu uttu yaşı yüreğimde. Qaytam indi avuluma, qaytam indi aziz tugan yakılarıma. Avulun dışına kerettinlerin sataştıra. Bulun şeşkesi deyman dur kızları sağındıra. Qaytam indi avluğa, qaytam indi aziz tugan yakılarıma. Avlun dışına kerettinlerin sataştıra. Bulun şeşkesi deyman dur kızları sağındıra. Qaytam indi. Alo, anne, iyisenmi? Oğlum isenmi? Nişik hallerin? Rahmet anne, yaxşı. Oğlum avulga koytu turunda uylamadın meli? Anda seni avuldaşlar, dostlar, tuganların bitinisi sağınıp giteli. Uylu minde anne, minde sagındım, minde. Qaytam indi avluğa, qaytam indi aziz tugan yakılarıma. Şunda eşlep şu jirde bəxtimni tabarmın. Avluğumun tarixine yana yollar yazarmın. Qaytam indi. Дуслар, быйыл Татар җыры фестивале традиция буенча Мәскәүдә, Уфада узачак. Һәм 17 декабрьдә Казанда искиткеч гала концерт белән тәмамланачак. Сезне зур шоу программа көтә.
Фестивальның алыштыргысыз алып баручылары Гөлнәс Сәфәрова һәм Искәндәр Хәйруллин булачак. Ә кунаклардан сез белгән Айдар Галимов, Эльмира Нагимова, Филүс Кахиров һәм башкалар чыгыш ясаячак. Сезне дә әлеге зур чарада көтеп калабыз. Сүз уңайыннан Илнат Фархуллинны да татар җырында күрергә мөмкин булачак. Ә хәзер сезне Илнатка тапшырабыз. Quyosh bo'lib yonar, agar silasang yomg'ir bo'lib yovam, sheshlaringdan ulam, shillar bo'lib izam, o'pkalama agar soqsiz deb ketsam. Bu men eshit xarodimda yonimda, bu men qog'ilab sulashana, bu men nozlar bo'lib qo'nam senga, bu men eshitali, bu men birga atlarga Eye diysen dinmet Yalgışmadım sende Seni bəxtli derlik güç var bitminde Bu min işit xaradımda yanında Bu min qağılab sulaşana Bu min nazlar bulab konam sena Bu min işit ele bu min Bu min işit xaradımda yanında Bu min qağılab sulaşana Bu min nazlar bulab konam sena Bu min işit ele bu min Bu min işit xaradımda yanında Bu min qağılab sulaşana Bu min nazlar bulab konam sena Bu min işit ele bu min Bu min işit xaradımda yanında Bu min qağılab sulaşana Bu min nazlar bulab konam sena Bu min işit ele bu min Үйдә пешергән ризык иң тәмлесе була диләр. Ә бүген үйдә пешерелгән печеньеның бәйрәме икән бит. Аш-су осталары, сез бүген һичшиксез бу тәмле ризыкны пешерергә тиеш. Үзегезне һәм якыннарыгызны сөендерегез. Ә без музыкаль каймак хит парадын алга таба дәвам итәбез. Һәм Вадим Захаровның "Балачагым сәпите" дигән җырын тыңлыйбыз. Balaşak mizgilleri üstenginde dip etinin sepit alıp birgeni yalıtır yılıtır kilip tıra maturide bir girek kim buldu iken ülkünü minnen de bekhetlerek tağını bir paytır şınladım öteririm şu
balacağım bıyılatıp Elif dağın bir paytıp Kıngıravın şımılatıp Üteririm şu sepitte balacağım bıyılatıp İndi küpme ömür uzgan Maşinam yürüp tıra Balaşağım sepite Var bir sağındıra İsen elli ul sepitim Yürüp kilirge bula Lakin yollar yok şol inde Balaşağım ağına Elif dağın bir paytıp Kıngıravın şımılatıp Üteririm şu sepitte Ballaşağım bıyılatıp Dağın bir paytıp Kıngıravın şımılatıp Üteririm şu sepitte Balaşağım bıyılatıp Elif dağın bir paytıp Kıngıravın şımılatıp Üteririm şu sepitte Balaşağım bıyılatıp Üteririm şu sepitte Balaşağım bıyılatıp Balaşağım bıyılatıp Balaşağım bıyılatıp Келесі жыршыбызны қаршы алабыз. Ижатын гүрләтеп алып баручы жырчы Гүзәл Әхмәтова. Гүзәл яңа жырлар чыгарып кына тора. Озакламый "Син" дип аталган жыры да дөнья күрәчәк. Әле монда исемле жырым юк иде ди Гүзәл. Шулай ук "Кызым" дип аталган жырына клип та төшергән. Әле күптән түгел кызының 5 яшьлек юбилеен да үткәреп җибәргәннәр. Яңа жырларны һәм клипны көткән арада Гүзәл Әхмәтованың хит парадта катнашкан клибына күз салыйк. Беләм син мине көтмисең кайтыр дип көтмисең тагын бер очрашу булыр дип уйламыйсың өмет итмисең ләкин мин тагын бер әйләнеп тагын бер Мин сиңа кайтырмын әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен ләкин мин Тагын бер әйләнеп тагын бер Мин сиңа кайтырмын әйтелми Калган сүземне күзеңә Бер карап әйтермен Бүген соң инде битебезгә Ниндидер нәтиҗә ясарга Үткәнне калдырып үткәндә Әйләндек бит хәзер ятларга Ләкин мин тагын бер әйләнеп тагын бер Мин сиңа
qarab aytirman. Әйтелми қалған шул бір сөзім, тыңғылық бермей көңілге. Шығамын юлға деп, талпынамын мен бүгін де. Ләкин мен тағын бір әйләніп, тағын бір мен сиңа қайтырмын әйтілмей қалған сөзімні көзіңе бір қарап әйтірмін. Ләкин мен тағын бір әйләніп, тағын бір мен сиңа қайтырмын әйтілмей қалған сөзімні көзіңе бір қарап әйтірмін әйтілмей қалған сөзімні көзіңе бір қарап әйтірмін. Матур җырлы гаилә Линара Батталова һәм Марат Галимовтан да шәп яңалык бар. Алар октябрь башында җылы якларга барып ял итеп кайткан. Ул гына да түгел, шунда ук клип та төшергәннәр. Декабрь азагында ул клипны күрергә мөмкин булачак. Ә хәзер Линара белән Маратның романтик клибын куеп җибәрәбез. Бергәләп карыйк. Bir sözüm var sina әйтеләсе, bir oyım var sina җиткерәсе. Газиз кешем синең белән бергә, шатлык бар бүлешәсе. Бүләгем бар сиңа биреләсе, күрешәсе иде күрешәсе. Газиз кешем синең белән бергә, шатлык бар бүлешәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Җырларым бар сиңа җырланасы, бар хикәям сиңа сөйләнәсе. Яратканым сиңа бары сиңа, гыйшкым бар белгертәсе. Ашым калды сиңа өлгертәсе, күрешәсе иде күрешәсе. Яратканым сиңа бары сиңа, гыйшкым бар белгертәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе.
киләсе җырлы гаиләнең яңалыклары белән дә танышып үтик. Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновларның күптән планлаштырылган яллары кызганыч кичектерелгән. Шуңа күрә әлегә алар җиң сызганып эшлиләр. Бәлки ноябрь айларында якыннары белән җыенып сәяхәт итеп кайтырлар. Эш булганда, сәламәт булганда, Аллага шөкер эшлибез, ди Рамил. Хәйретдиновлар яңа елга яңа җыр һәм яңа клип чыгарырга уйлап йөри. Әлегә аларның «Тик син» дип аталган клипларын сезгә тәкъдим итәбез. Yaşar eşinlirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar eşinlirde Tiksin tiksin direk Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların özerişin gözüne girek tüterge Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar eşinlirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar eşinlirde Tiksin tiksin direk Aşağılarda matürünler üsse yemle şeylerine Şevşekleri atsın için sular girek siberge Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar eşinlirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar eşinlirde Tiksin tiksin direk Başlar irten sayrı unut dalga direkte Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar eşinlirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar eşinlirde Tiksin tiksin direk Biz devam итәбез. Сез музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Чираттагы резидент Рифат Зарипов. Җырчы хәзерге мизгилләрдә гастрольләрдә. Иҗаты гөрли. Исегезгә төшереп үтәм, Рифат белән Диләрәнең уллары Ислам быел 1нче сыйныфка керде. Аның да хәлләре яхшы, укуны бик ярата икән. Хәзер дуслар, экраннар яныннан ерак китмибез. Рифат Зариповның TMTV Production командасы белән төшергән иҗат җимешен бергәләп карыйбыз. Dünya bulgaç enikey barsı bular Biraz gına şiddet tırabız Sina kaytkaş kına irkelenip Bişiktegi sabıy bulabız Bugün de biti enikey biz yeribiz Kanat taslarına sığınıp Şeyin gene biz
Mürjelerden tağın tütün çığa Piş işinde temli beliştir Zor zor itip bizge kisip diridin Keşke nesesinin eleştir Bugün de biti enikey Biz yeribiz Qanataslarına sayanıp Şeyingine bir de suğulmasın Biz qaytırбыз birge jıyılıp Tuğan yaktan жылы jiller ise Ellenkey munşa yapkanımı Günü tünü bizni kütesindir Yıkılamışa aşıp kopkanı Bugün de biti enikey Biz yeribiz Qanataslarına sayanıp Şeyingine bir de suğulmasın Biz qaytırбыз birge jıyılıp Bugün de biti enikey Biz yeribiz Qanataslarına sayanıp Şeyingine bir de suğulmasın Biz qaytırбыз birge jıyılıp Biz qaytırбыз birge jıyılıp Көз көне организмга бигрәк тә витаминнар кирәк. Ә иң кирәге ул D витамины икән. Ягъни сезгә авокадо, балык, сыр, сөт, йомырка ашарга киңәш ителә. Моңа өстәп әле дөрес туклансагыз һәм спорт белән шөгыльләнсәгез, авырулар сезне урап үтәчәк. Ә без хәзер хит-парадның киләсе баскычын яулаган җырчыны каршы алабыз. Ул Илдар Насыров.
Bizning sotsial şilterler 24 saat boyunca эшли. Эксклюзив яңалыкларны, яңа чыккан тапшыруларны һәр даим карап бара аласыз. Язылыгыз, бер дулкында булыйк. Хәзер барлык катнашучыларның исемнәрен тагын бер кат ишетеп, клипларын карап үтәбез һәм бу атна җиңүчесен билгеләрбез. Şağım boyaladım. Ekilimin dağını bir eğlenip, dağını bir min sinna kaytırmın eytilmi. Kolgan sözümni gözüne bir qarab eytirme. Музыкаль каймак хит парады ахырына якынлашып килә. Бу атна җиңүчесенең дә исемен игълан итер вакыт җитте. Барлык җырчы коллегаларында узып, Динара Сәйдбатталова беренче урынга чыкты. Котлыйбыз һәм клибын бергәләп карыйбыз. Сагышларга салма үзеңне, язмыш шулай гомер язган икән, сабыр ит сине бул түземле. Елама сине балам, мин киткәчтем, язмышларны бер укырганма. Мин күкләрдән сине күреп торам, ялгыз калдым диеп уйлама. Язмышларны бер укырганма, мин күкләрдән сине күреп торам.
Yılama sen balam, min kitkäştin, awır bulur sen asıgılma. Sen de min adıga okup dursan, minim haller yaxşı bulurla. Ertan ertük terezene kelip, jiller bulup teres qoğırman. Balalarım sağ selametdir, min canıma dava tabırman. Yılama sen balam, sabır bul sen, turmuşunu qora alğa bar. Yana şängde senin tuğanlarың, segen yarың bulur sen apar. Min köklerden sena bäxit dilep, düşlerine kelip kirirmen. Ağırlıklar sena tidirmişe, yana şängde saklap yürürmen. Min köklerden sena bäxit dilep, düşlerine kelip kirirmen. Ağırlıklar sena tidirmişe, yana şängde saklap yürürmen. Ağırlıklar sena tidirmişe, yana şängde saklap Шуның белән тапшыруыбыз тәмам, дуслар. Сез иң шәп җырлар һәм клиплардан торган музыкаль каймак хит парадын карадыгыз. Аның алып баручысы мин, Лилия Хайруллина булдым. Узакламый тагын күрешербез. Елмаеп, көлеп яшәгез. Сау булыгыз, дуслар.